Ничек менә монда кайтырга булдыгыз? Именно менә Күгешкә, именно безнең Зиннодольский районга. Именно мені мужик жаратты ауылны. Ауылны жараткаштым, бунда мәчеттә бар. Бұл үзбекләр теге мәчетне жараталар бит инде. Балаларны тәрбиясе теге мусулманский булсын диде дә, и ауылны жаратканга күрә шунда. Менә каян ишеттегез, кемдер әйттеме менә Күгешкә? Әйтмәде. Интернет аркылы гына. Мужик интернет аркылы карады да, и үй сатып алабыз ди. Мин жок, мен риза түгел авылга. Жок алам ди, материнский капиталга biz избан алдык да, и все мага әйтмәде. Үзе килгән дә күргән, үзгә жараткан. Мен андан соң гына белдем, что документацияга кол куярга гына белдем да, и бардык да, и Замира менде, китегез белән барып кайт, күреп кайтабыз ди. Мин килдек, 2 сәгать буе йөрдек юлда. Мин аха шул хәтле узакта, инде мин авылда күрмәгән, яшамаган, мин белмим. Кайттык та, мин жок, үләм, мин кайт. Мин бунда дим җыладым. И все, шу белән кайттык та. Килде дә мине 2 ай буе ташлап китте, үзе китте шәһәргә, шәһәрдә эшли бит. Мин бер телне дә белмим, татарчаны да белмим, үзбекчә генә, и русча генә. И кайткач та мужик әйтә, син ди давай шунда каласың, уже все ди, балаларны урнаштырабыз, мәктәпкә, садикка урнаштырды. И все, шу белән калдык. Монда күченеп кайттыгыз, инде ул җырт нормальныймы? Ул җырт укытучының җырты 28 метр квадрат всего лишь бала. Без кайткан җылы. Без 2 елдан соң уйлаштык та сарай салдык. Зур итеп хайваннар алдык. Нәрсәләр алдыгыз? Бузаулар алдык. Ишәне. Начало 3-не алдык, аннары соң булды 12-гә хәтле булды. Субханалла. Ай-ай, молодцы. Бер эштән куркып тормыйсыз икәнсез. Алы бузауны күрмәгән дә, көтмәгән дә, тавыктан да чыккан да, таяк белән йөри торганда мин тышка чыккаштын, мин шәһәр кызы бит инде. Ну, и аннан куркып жүрдем, все, таки уйландым шунда. Фирмага урнаштым, фирмада эшләдем. 3 ел буе фирмада эшләдем. Аннары соң фирмада яхшы түләмәгәчне китеп бардым Асиновага тавыкка. Ага. Шуңа күрә малайлар тавыкка.